Әзірге вақыт урбанизация шыры, шәһәрләр 21% территориясын алып тора, әмма халыкның яртысы шул шәһәрләрдә яши, җир ул мегаполислар планетасы. Тормыш аларда кайнап тора, һәм кешеләрнең яшәү рәвеше үзгәрә, әмма аларның үзләренең кем икәнлеген, нинди телдә сөйләүчеләрен, тамырларын һич танытмыйлар алар. Казан агылый. Татарлар саны башкалада артып бара. Моңа милләттәшләребезнең авылдан күчеп килүе тәэсир итә. Бу кешеләрнең күңел ашасы, аралашасы, белем аласы килә. Шуңа күрә Казанда татар вакытларына зур спрос бар. Андый чараларга һәр ай сайын тагын да күбрәк кеше килә. Алар арасында татарлар гына түгел, безнең мәдәният, тел белән кызыксына торган башка милләт вәкилләре дә. Казанда соңгы 12 айда нәрсә булды мәсәлән? Икенчеләр. Бу рэп ярышы тегермән, келесі слайд. Келесі слайд, Вин Биг Физ, Акыл фабрикасы исемле проекттар мәртәбе. Келесі слайд. Дизайн маркетла Виктория Арт Перформанс Джедит Фест. Келесі слайд. Я жырчылар белән уздырылган сатирник. Келесі слайд. Синтезга көндә сүзне көтүче печән базары. Келесі слайд. Татар да оркестры. Келесі. Мин татарча яшәм акциясе буелны кысаларында беренче тапкыр яшь архитектор күргәзмәсе узды. Бу мен Русиянең халыкларының мәдәнияте бик шәһәрләшә баралар. Чөнки мәсәлән Якутиядә яшь кинематограф феномены, анда фильмнарны кинотеатрда күрсәтәләр, аларга меңләгән кеше җыела. Без Башкортстандагы булган музыкаль төркемнәргә кызыксынып карыйбыз. Татарларыбызны алсак, Казаннан Мәскәүдә калышмыйлар да 20-гә якын татар эшмәсе эшли. Һәм düzәйтергә килеш, без шәһәр мәхите кайный. Һәм бу бик табигый процесс. Чөнки татарлар киң карашлы халык. Безнең өстенлегебез. Без һәрвакыт яңалыкка тартылабыз, біз актуаль әйберләрне татарлаштырабыз, үз итәбез һәм дөнья белән бер темпта яшәргә телибез. Иртәгә форум Акыл фабрикасы, бүген инде Акыл фабрикасы формасында эшли башлар, ә без сезгә хәзер белем бирә башлыйбыз. Без тиз рәвештә дөньядагы булган кызык трендларны санап чыгабыз, аларны татарлаштырырга бик җиңел була. Киләсе слайд. Бу китап кроссинг, ягъни китап алмашу, күп кеше йөри торган урында кишта куягыз. Һәрбер идеян Тукайны, Ибраһимовны, Аяз Вилаҗевны алып киләсез һәм сез татар әдәбияты белән алыша аласыз. Киләсе слайд. Кеше архитектура формалары, урманнарда дим. Урамнарда эскәмияләр, фонарьлар, павильоннар, коймалар һәм башкалар татар хәрефләре, орнаментлары белән илһамландырылырга алалар. Шуңа итеп шәһәр татар әһәң кабул итә. Киләсе слайд. Инсталляциялар, таш һәйкәлләр урынына безгә үзенчәлекле, кызыклы, заманча сәнгать кирәк. Ачык фикерләр татарлар гаҗәпләндерергә тиеш. Киләсе слайд. Арт-резиденциялар, ягъни читтән килгән язучылар, рәссамнар өчен яшәү һәм иҗат өчен шартлар. Алар сезнең шәһәрнең татар булуын үзләре күрсәтсеннәр. Киләсе слайд. Театраль лабораториялар, тиз рәвештә спектакльләр урынына анда эскизлар куела. Һәм бу яшь режиссерлар, драматурглар, актерлар өчен зур этәргеч. Киләсе слайд. Дизайн маркетлар, ягъни дизайнерлар базары. Безгә тагын күбрәк татарча кием ясаучы затлар кирәк. Асаны үсәр өчен аларның күмәкләрен, дизайн өрбеләрен сатып алучыларга күрсәтергә кирәк. Киләсе слайд. Ачык һавада ифтарлар, әйдә безнең уразалар кыскарак һәм салкынрак көннәрдә уза. Шуңа күрә шәһәр күләмендә ифтарларның нинди матур, гүзәл гореф-гадәт икәнлеген күрсәтү мәҗбүри. Киләсе слайд. Спектакльләрне кинода HD форматта күрсәтү. Безнең Камал Тинчурин премьераларын, иң популяр комедиялар, драмаларын сез төбәкләрегездә әлбәттә рәхәтләнеп зур экраннарда карар идегез. Киләсе слайд. Коворкинглар, ягъни күмәк эш урыннары, яшь татар бизнесменнары өчен мондый мәйданнар эшләргә дә, аралашырга да булышлы иде. Киләсе слайд. Дресс-кроссинг, ягъни кием кроссинг, кием алышу буенча чаралар, мода белән кызыксынган туташлар, егетләр өчен кием шкафын алыштыру өчен бу бик така ысул. Киләсе слайд. Каучсерфинг, ягъни чит шәһәрдә йоклау өчен урын эзләү сайтлары. Чөнки безгә тагын да күбрәк илләрне, шәһәрләрне карап, кунакларга йөрергә кирәк. Киләсе слайд. Краудфандинг, ягъни интернетта яңа проектларга акча җыю. Һәр кеше берничә сум биреп, аларның акционерына проектның бер өлешенә әверелә ала һәм махсус бүләк ала. Мәсәлән, хәзерге кеше бюджетлы кинога акча нақшылай җыела. Мәсәлән, бу Штат Рәхимовның соңгы фильмы ул 330 мең җыйга иде. Киләсе слайд. Краудсорсинг, ягъни кызык зур проектларына төрле шәһәрләрдә яшәп бергә эшләү. Кайвакыт программистлар мондый процессларны камилләштерә үзләре. Мәсәлән, зур әсәрләрне айрым кечкенә зикләргә бүлеп, барыбыз һәр көнне берәү генә җөмләне тәрҗемә итсәк, тиздән без бөтен данлыклы киноларны һәм романнарны татарча укый карый алачакбыз. Киләсе слайд. Лекториялар әлбәттә, теләсә инде темага һәм теләсә инде урында тыңлаучы һәрвакыт табылыр. Лекцияны татарлар турында бөтен кешеләргә
һәм татар телендә дә үз оешмагыз өчен укырга була. Киләсе слайд. Тарихи урыннар буенча рефлексия, ягъни татар бистәләре, йортлары турында мәгълүмат җыю, алар турында сөйләшү, аларның урынын шәһәрнең тарихи ландшафтында кешеләр аңында билгеләү. Киләсе слайд. Реконструкция, ягъни тарихи вакыйгаларны уен формасында торгызу, Алтын Урда чорымы, аерым ханлыклар заманы, һәр төбәктә сезнең өчен, һәр күчтәрегез өчен кызык булган вакыйгалар байтак. Киләсе слайд. Флеш-мобла. Хәзерге вакытта алар социаль челләрдә уздырыла. Текә хэштег җиңел генә бирим һәм шулай итеп яшь прогрессив татарлар турында бөтен Instagram, ВКонтакте, Facebook'тагы дусларыгыз да беләчәк. Киләсе слайд. Социаль экспериментлар. Сез курыкмагыз, урынга камера алып чыгыгыз, кешеләр белән милләтегез турында, телегез турында, проблемагыз турында сөйләшегез. Киләсе слайд. Стендап. Ягъни тамашачы белән көлке рәвештә борчылган проблемалар турында сөйләшү. Шайнар һәм тапкырлар клубы әлбәттә кызык нәрсә, әмма клублар кичке сәхнәләр форматында да шоу ясарга була. Киләсе слайд. Speed dating, ягъни берничә секунд вакытында тиз танышу, аралашу. Сез үзегез беләсез, кемдер монда формага кәләшкә узарга килгән, бу сезнең өчен вариант. Киләсе слайд. Видеоблогинг, ягъни видео контентлар. Шунлап та барыгызда телефоннарыгыз бар. Төшерегез татарча үзегезне борчыган әйберләр турында сөйләгез һәм тиздән сез интернет үзенә әүрәшәксез бу ике ел. Киләсе слайд. Фермерлар ризыклары, ягъни үзегез асраган мал, үзегез үстергән гөл-җимеш, яшелчә белән сәүдә итү. Татарлык тел, җыр аша гына түгел, казылык һәм каралган аша түгел. Киләсе слайд. Һәм соңгысы, бәлки иң мөһиме, creative spaces, ягъни иҗади мәйданчыклар, төрле вакыйгалар өчен оештырган иҗади үзәкләр. Хәзерге вакытта Казан яшьләр өчен ул театрлар, музейлар гына түгел, Казан шулай штаб, смена, циферблат, Алакузов фабрикасы. Бездә илһам запаслары күп. Талантларыбыз, идеяларыбыз көннән-көн арта бара, әмма бүтән талентлар шунлап үсеш алсын өчен киң карашлы Казан, Татарстан, Россия татарлар яшьләренә киңлек кирәк. Рәхмәт итегез өчен.